Әке-бәке. 3-4. Башладык. Уен гади, уен шын барлык. Икебезнең берсе туктык дисә, хәбәр бирә. Җитәр, арыдык. Уен тәмам. Уенчылар азат. Җан бушлыгын тутырыр бүтәннәр. Әке-бәке. Тик юк, дәвам итә. Бармы икән монда җиңгәннәр? Ә мин уйныйм, кичекмәстән уйныйм. Тик тәртибен бераз үзгәртик. Уен барыр тоташ син дигәнчә бер өстәмә сөйлим, бүлмә тик. Әйдә, уйнап кына бәйрәм ясыйк. Имештер мин кәләш, син кияү. Юри генә, әйдә бер йорт салыйк. Хәмет алыйк, усал булсын, дәү. Әйдә, уйнап кына бәйби сөйик. Үштикләп багыйк көн узын. Юри генә эшкә бармый калыйк. Һәм онытып торыйк дөньясын. Әйдә, уйнап кына картайылсын. Бер таякка икәү таяныйк. Күргән белгәннәргә гаҗәп булса, без әйтербез: "Юри, уйнап тик." Ә башкача миңа кирәк түгел. Бүтәненә әйдә вакланмыйк. Бердән-берләр илһам, мәхәббәтләр һәм тереләй ялгыз бакыйлык. Әке-бәке. 3-4. Тәртип шундый. Уйныйсыңмы? Нинди күңелле? Әке-бәке. Уен гомерлек.